Хайырлы иртә, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Күреп калыйк, яңа елны кайда каршыларга, озын-озак елларда кая барырга? Әлеге сорауларга безнең җавап. Идел йорттан ниләр бар? Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында Шамил Закиров исемендәге 22-нче төбәкара бәйгесенең йомгаклау тантанасы булып узды. Олылау заманында авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек тармагында саллы өлеш керткән тәҗрибәле белгечләрнең очрашуы узды. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Бүген 28 декабрь республиканың көнбатыш районнарында кар яурга мөмкин. Көндез һава температурасы 6-11 градус салкын булачак, юлларда бозлавык. Иртәгә 29 декабрьдә Татарстанда кар һәм урыны белән буран булырга мөмкин. Һава температурасы 3-8 градуска кадәр суыта. Синоптиклар фаразлавынча 30 декабрьдә һава торышы үзгәрмәячәк, ә 31 декабрьдә исә бераз кар яуы ихтимал. Яңа ел төнендә +1 градуска кадәр җылы булачак. Кар урыны белән яңгыр да явачак дип искәртә метеорологлар. 30 декабрьгә кадәр Россия кулланучылар күзәтчелегенең республика буенча идарәсендә азык-төлек продуктларының сыйфаты һәм куркынычсызлыгы буенча кайнар линия эшли. Мөрәҗәгатьләр экранда күрсәтелгән телефоннар буенча кабул ителә. Кайнар линия көн саен иртәнге сәгать 9-дан кичке 4-кә кадәр эшли. Белгечләр азык-төлек продукциясын сатып алу һәм сату кагыйдәләре, товарларның сыйфатына һәм куркынычсызлыгына куела торган норматив таләпләргә, кибеттә яраклылык вакыты чыккан продукт табылган очракларга аңлатмалар һәм киңәшләр бирәчәк. Инде кибеттә сыйфатсыз продуктка тап булган чиракта кулланучылар хукукларын яклау турындагы законга нигезләнеп дәгъва белдерергә мөмкин. Мөрәҗәгатьләрне электрон формада яки почта адресына юллап була, аның адресын шулай ук экраннарда күрә аласыз. 2022 ел сынауларга бай булды. Әмма республикабыз берсендә дә сынатмады. Барлык тармакларда да куйган максатларга ирештек дип белдерде Республиканың Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин парламентта узган матбугат очрашуында. Халык сайлаучылары барлыгы 234 закон карады һәм кабул итте. Аларның 200дән артыгы социаль өлкә белән бәйле. Ел дәвамында Идел буе төбәкләре парламентлары белән берлектә аерым да комитет утырышлары узды. Парламентарийлар, мобилизацияләнүчеләр һәм аларның гаиләләренә ярдәм итүендә дәвам итә. Берничә гуманитар йөк җибәрелде. Шулай ук депутатлар арасында үз теләкләре белән гариза язып махсус хәрби операция зонасына китүчеләр бар. Көнбатыш илләре икътисади элемтәләрне чикләргә тырышты. Россия, Азия, Тын океан илләре белән багланышны ныгыта. Халыкара хезмәттәшлек проблемалары буенча комиссия рәисе буларак Фәрит Мөхәммәтшин яңа бурычлар турында да искәртте. Киләсе елда төбәк парламентлары шул исәптән Татарстан Дәүләт Советы башка дәүләтләрдәге коллегалар белән парламент ара хезмәттәшлекне киңәйтер дип ышануын белдерде. Тагын бер ел узып бара. Инде берничә көннән яңасына керәбез. Бүгеннән республикабыз мәктәпләрендә балаларның кышкы каникулы башланды. Билгеле, һәрбер бала өчен яңа ел, каникул иң яратып, көтеп алынган вакыт. Чөнки каникулда бик күп яңа ел тамашалары, кызыклы чаралар һәм маҗаралар көтелә. Һәм бары тик кыш аенда гына рәхәтләнеп чана, чаңгыда, тимер аякта шуалабыз. Булачак бәйрәм ялларын файдалы һәм кызыклы итеп үткәрү өчен республикада төрле майданчыклар, спорт ярышлары, мәдәни чаралар үтәчәк. Алар турында тулырак итеп Ания Гыйбадуллина таныштырыр. Хәерле иртә, Ания. Хәерле иртә, Чулпан. Әйе, мәктәп укучыларының кышкы каникулы башланып китте. Демәк, аларның ялын файдалы һәм куркынычсыз итү бурычы тора. Бу кышта Татарстанның 21 районында урнашкан 64 сауыктыру оешмасында 4200дән артык бала ял итә. Шулай ук 2000 ярымга якын бала өчен мәктәп яны лагерьларда эшли. Анда иҗади, гражданлык, патриотик, спорт, сауыктыру һәм туризм туган якны ирәюн юнәлешләре буенча сменалар каралган. Яңа ел барыбер гаилә бәйрәме, якын кешеләренә бүләк сайлау, бәйрәм истәлен хәзерләүдән тыш, бу көннәр әле вакытны кадерлеләрен белән файдалы һәм күңелле итеп үткәрү өчен менә дигән мөмкинлек. Яңа ел чыршылары Казанның барлык районнарында, шул исәптән 13 паркта һәм скверда урнаштырылган. Моннан тыш җәмәгать клиникларында төрле төстәге гирляндалар һәм арт объектлар пайда булды. Шулай ук агачлар һәм аллеялар бизәлгән. Моннан тыш шәһәр паркларында һәм скверларында кышкы спорт уеннары һәм ярышлар оештырыла. Күпчелек мәйданнарда чыршы шәһәрчекләре инде
ачылды. Калганнары якын көннәрдә эшли башлаячак. Мәсәлән, бүген кичке сәгать 6-да төзелеш тармагының 100 еллыгы скверында Яңа ел шәһәрчеге ачыла. Иртәгә шундый ук чара Фучик урамындагы бульварда оештырыла. 30 декабрьдә сәгать 4-тә Әкият Курчак театрының паркында Кыш бабай һәм Кар кызы дигән бәйрәм программасы була. Быелның соңгы көнендә кичке сәгать 9-да Казан гаилә үзәгендә Яңа ел төне чаралары башлана. 2022 елны Ширек күл паркында шугалакта затырга мөмкинлек бар. Бәйрәм программасы төнге сәгать 11-дә башлана. Яңа ел каникулында гомумән Татарстан буенча 49 боз аренасы һәм 600-гә якын хоккей тартмасы эшләячәк. Алдагы Яңа ел бәйрәмнәрендә Татарстанда туристларны 2021 ел белән чагыштырганда 10%-ка күбрәк көтәләр. Инде хәзер кайбер даталар өчен кунакханәләр тулуы 95-97%-ка җитә. Мондый ихтыяҗ гыйнвар бәйрәмнәрендә дә дәвам итәр дип көтелә. Якынча исәпләүләр буенча Яңа ел бәйрәмнәрендә Татарстан башкаласына 180 меңләп кеше киләчәк. Җәмәгать транспорты турында да берничә сүз. Яңа ел төнендә җир өсте җәмәгать транспорты, шулай ук метро төнге сәгать 2-гә кадәр эшләячәк. Яңа елның беренче көнендә 1 гыйнварда җәмәгать транспорты 7 сәгать 30 минутта йөри башлый. Бәйрәм вакытында иминлек турында да онытмасак иде. Тулай алганда Яңа ел каникулларында тәртип сакчыларының эше көчәйтелгән режимда оештырыла. Яңа ел төнендә Татарстанда урамнарда 2000-нән күбрәк полиция хезмәткәре дежур торачак. Исегезгә төшерәбез, фейерверкларны аттыру өчен аерым мәйданчыклар булдырылган. Казанда алар 4-тәү. Татарстанда махсус яңгынга каршы режим 8 гыйнварга кадәр гамәлдә була. Хөрмәтле телевизор караучылар, без сезгә Яңа ел алды һәм бәйрәм көннәренең файдалы, күңелле һәм имин булуын телибез. Бүгенгә менә шулар иде, Чулпан. Бик зур рәхмәт, Ания. Республиканың агро-сәнәгать тармагы ветераннары еллык эшчәнлеккә йомгак ясады. Заманында авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек тармагында саллы өлеш керткән тәҗрибәле белгечләр очрашуыннан безнең киләсе видеозма. Ветераннар советы агросәнәгать комплексы ветераннарының хокукларын һәм мәнфәгатьләрен яклау мәсьәләләре белән шөгыльләнә. Ел дәвамында бер генә хезмәт ветеранын да игътибарсыз калдырмаска тырыштык, ди совет рәисе. Республикабыздың ветераннарын чакырдык. Алар инде алдынгы дояркалар, алдынгы механизаторлар, узак еллар колхоз председателе булып эшләгән, узак еллар буе гомерләрен багышлаган кешеләр алар бөтенесе. Шуңа күрә аларны зурлап, хөрмәтләп, алар әзерләп, бүләкләр белән безнең авыл хуҗалыгы министры Марат Азатович аларны менә шулай итеп чакырды. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгында үткәрелгән очрашуда 30 елдан артык Татплодавачпром генераль директоры булып эшләгән Раил Зиятдинов та катнашты. Авыл хуҗалыгын өмір буе җиңел торыш булмады, җиңел тармак. Бу тармакта түзеп, шундый матур зак итеп эшләгән кешеләр күп. Менә аларга бүген игътибар. Хезмәт ветераннарын авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры исеменнән котлап рәхмәт хатлары һәм ветераннар советының махсус медале тапшырылды. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы комитеты рәисе урынбасары Ринат Гайзатуллин билгеләп үткәнчә, әлеге оешма озак еллар авыл хуҗалыгы тармагында эшләүчеләрне барлый, очраштыра, киңәш табыш итү һәм хезмәтләренә хөрмәт күрсәтү мөмкинлеге бирә. Исәнлек, саулык, семья бәхете, яңа елда һәрвакытта барлык хыялларыгыз тормышка ашсын. Рәхмәт сезгә. Мөршидә Җиһан, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында Идел йорт театр коллективларының Шамил Закиров исемендәге 22-нче төбәкара бәйгесенең йомгаклау тантанасы булып узды. Быел конкурста 100ләп коллектив һәм 2000-нән артык кеше катнашты. Искәртеп узабыз, 1998 елдан башлап Идел йорт фестивале республика һәм Россия төбәкләреннән театр коллективларын җыя. Фестивальнең максаты үзешчән коллективларның эшчәнлеген яктырту. Быел фестивальнең җиңүчеләре кемнәр? Бу турыда Фәннур Хәсәнов әзерләгән махсус репортажда. Фестиваль көннән елдан ел арта, киңәя. Ул инде менә шушы декабрьдә да түгел, ел дәвамында бара.
Быелгы Шамил Зиннур улы Закиров исемендәге театр коллективларының 22-нче төбәк ара Идел йорт бәйгесе Россия халыкларының мәдәни мирасы елына багышланды. Бәйгедә Россия төбәкләреннән һәм Татарстан Республикасыннан үзешчән театр коллективы катнашты. Сәхнә куелышы, актерлык осталыгы, музыкаль бизәлеш һәм автор салган теманы ачып бирү буенча көч сынашты. Милләтебезнең аксакал язучылары белән бергә яшь буын драматургларның иҗаты да сәхнәгә менде. Оештырылган көннән башлап фестивальнең максаты бүген дә актуаль. Халык театрларының эшчәнлеген камилләштерү һәм үсеп килүче яңа буында театр сәнгатенә, туган телебезгә мәхәббәт тәрбияләү. Мин ничә 1-4 ел элек катнаштым инде моны жюри агзасы булып. Ләкин теге нәрсә сөендерә, 4 ел эчендә һәрбер коллектив, һәрбер спектакль аның шуннан да сәнгати як үсте, сыйфаты үсте һәм менә сөендерә тагы шул һәрбер коллектив, һәрбер театр өчен яна торган кешеләр милли театр өлкәсенә битараф түгеллеген менә шушы мине сөендерде. Әлеге фестиваль конкурста катнашкан коллективларның иң яхшы спектакльләре Ленин исемендәге мәдәният сараенда үтте. Конкурсның лауреаты дип танылган 12 спектакль тамашачы хозурына тәкъдим ителде. Татар мәдәни ресурс үзәге директоры Алсу Мифтахова ассызыклап үткәнчә, бүгенге көндә Идел йорт фестивале гади конкурс кына түгел, ел дәвамында республиканың үзешчән театр коллективлары белән тыгыз эш алып барылды. Иҗади һәм белем бирү юнәлешендәге лабораториялар Татарстанның профессиональ театрлары базасында барды. Биредә һәр районның сәнгать җитәкчеләре, режиссерлар, актерлар, концертмейстерлар катнашты. Тамашачы бәясе һәр коллектив өчен кадерле. Бу фестивальләрнең мин һәрберсендә карадым, сабаларны карадым, тукайларны карадым, бик матур уйныйлар. Халык театрлары безнең өчен, безнең халык татар халкы өчен бик кирәкле. Ул мәдәниятне күтәрү, барсы да бит халык театры бит инде алар үзләренчә матур итеп куялар, матур итеп ясыйлар. Улар эшләгән кешеләр бит. Ул эшләгән кешеләр шундый матур спектакльләр куя, шундый зур урыннарга ия булалар. Конкурс татар халкының милли үзенчәлекләрен саклау программасын тормышка ашыру кысаларында үткәрелә. Бу үз чиратында милләт ара элемтәләрне ныгыту һәм театраль традицияләрне саклау өчен кирәк. Конкурска дөнья классикасы да, хәзерге заман әсәрләре дә тәкъдим ителде. Без 10 кеше, бөтен 10 кеше төрле җирләрдән, бер кеше Троицтан Чиләбегә тиклем 130 километр барырга кирәк бер репетиция өчен генә. Бер кеше Миястән 100 километр. Кичегетебез Туншактан, Туншак районыннан 80 километр. Яратмасалар театрны андый чыгымнар белән ул булмас ия бездә. Яратмаса, кеше яратмаса ул театрны. Без Ульяновск өлкәсеннән килдек, Ульяновск шәһәреннән. Безнең театрыбызның исеме Нур халык театры. Без Данил Салиховның язмыш спектаклен күрсәттек. Безнең Ульяновск өлкәсендә шундый спектакльне яратып йөрүчеләр һәм шундый талантлы артистларыбыз бар. Кәефләр бәйрәмчә, без инде Саба район мәдәният каршында эшләп килүче театр коллективы белән килдек. Инде зур өметләр белән килдек, чөнки әлеге Идел йорт бу безнең фестиваль, конкурс гади авыл халкына үзенең көчен сынау өчен шундый зур мөмкинлекләр бирә. Һәм әлбәттә менә без гади авыл халкы шушындый Галиәскәр Камал театрына килеп, шушында спектакль карау, ул безнең өчен зур дәрәҗә. Ел сайын киләбез, теләп катнашабыз һәм алдагы көннәрдә дә шушы Идел йорт яшәсен дигән теләктә калабыз. Безгә бу бик зур куаныч һәм горурлык. Академия театрына уйнаган спектакльне без үзебезчә, авылча, мөслимчә, шундый халыкка якын иттереп сәхнәләштереп күрсәттек. 12нче тапкыр уйныйбыз. Без инде бик күп төбәкләрдә, Оренбургта, Тукай районы, Минзәлә,
Сарман районында тамашачылары бик жылы итеп кабул иттеләр. Бүген Казан да безне шулай кабул итте дип уйлыйбыз. Конкурсны гамәлгә куючылар һәм оештыручылар Татарстан Республикасы Президенты, Мәдәният министрлыгы, Бөтендөнья татар конгрессы, Татар мәдәни ресурс үзәге һәм Галиаскар Камал театры булды. Җиңүчеләр төрле дәрәҗәдәге дипломнар белән бүләкләнде. Гран-прига Мөслим районының Мөслим халык театры ия булды. Фәннур Хәсәнов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Буа яктышлык җәмгыятенә нигез салуга 30 ел. Ул республика күләмендә беренчеләрдән булып рәсми теркәлү узган яктышлык җәмгыятьләренең берсе. Эш дистә эчендә ниләр башкарылган? Иҗтимагый оешма киләчәккә нинди максатлар куя? Әлеге сорауларга Мөршидә Җихан ачыклык кертер. Ел дәвамында үткәрелгән эшкә хисап буларак Буа якташлык җәмгыяте Казанда зурлап очрашу кичәсе оештыра иде. Быелгы вәсият шартларында юбилей кичәсенә дә төзәтмәләр кертелде. Якташлар җәмгыятькә нигез салучыларны искә алу, тәбрикләү, шулай ук җәмгыять эшендә аеруча зур өлеш кертүчеләрне билгеләп үтү белән шикләнде. Республика күләмендә танылу алган Камил Зияддинов, Ислам Әхмәтҗанов, Наил Садыйков, Фуат Гарифуллин кебек шәхесләр нигез салган иҗтимагый оешма тарафыннан мәгърифәт, нәшрият, хәрби-патриотик тәрбия, мәдәни агарту юнәлешендә дистәләгән проектлар тормышка ашырыла. Шуңа да иҗтимагый оешма ел саен диярлек республиканың иң яхшы якташлык җәмгыяте исеменә лаек була. Әгәр дә без республиканың үсеш тарихын карасак, бу адам бик күп кенә безнең республика дәрәҗәсендә, Россия дәрәҗәсендә, Мәйтриген союз дәрәҗәсендә җитәкчеләр тәрбияләнде. Шуңа күрә дә бу аның менә бүген эшләре дип әйтергә кирәк, бу аның менә уңышлары, ул инде бер сүзсез кадрларга бәйләнгән. Иҗтимагый оешма буларак якташлык җәмгыяте үзеннән үзе генә уйлап табылмаган, тормыш ихтыяҗларыннан туган. Әлеге көндә якташлыкка кеше ватанына туган ягына сагыну хисләре булганнар гына түгел, авыр вакытларда бергә булырга, туган ягына ярдәм итәргә омтылучы кешеләр дә тартыла. Анда быел менә безнең зур бәйрәм, якташлык җәмгыятенә 30 ел. Бу инде шушы менә 30 ел içinde яңа буыннар туды. Без инде шушы менә яңа буынны тәрбияләүдә, туган якны яратуда biz инде үзебезнең өлешебезне керттек дип әйтергә мөмкин. 30 ел içinde башкарылган эшләрне санап бетерерлек түгел. Алар арасында югалган авылларга истәлек ташы куюда, авылда эш урыннары булдыру кебек күнүзәк гамәлләрдә, мохтаҗларга ярдәм итү, район тарихына, аның күренекле шәхесләренә багышланган китаплар бастыру эше дә бар. 2022 елда гына да мәгълүмати байлыгы белән Татарстанда тиңе булмаган энциклопедия, Бакый Урманчыга багышланган бер юлы 4 китап тәкъдир ителде. Буа якташлык җәмгыяте президенты Ирек Закиров билгеләп үткәнчә, булар барысы да район җитәкчелеге белән бергәлектә башкарыла. Юбилейларны котларга Актаныш, Нурлат районнары якташлык җәмгыятьләре җитәкчеләре дә килгән иде. Актаныш халкы исеменнән, Актанышлар исеменнән, чын күңелдән бүгенге юбилей белән сезне тәбрик итәбез. Буа якташлык җәмгыятенең уңышлы эшләвенең әллә ни сере юк. Аларның барысында туган төбәккә якташларга кулдан килгән кадәр булышырга теләү берләштерә. Быел иң яхшы якташлык җәмгыяте буларак бирелгән акчаны алар тулысынча диярлек мобилизацияләнүчеләр хисабына күчерде. Мөршидә Җихан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Гыйнвар-февраль айлары чаңгы сезоны өчен кызучыр. Саба районында урнашкан чаңгы трассасында сәламәтлек дип исемләнгән 19-нчы авыл спартакиадасы үтте. Аның кысаларында авыл районнары командалары арасында чаңгы ярышлары буенча республика чемпионаты узды. Ярышларда Ознакай, Әлки, Орша, Балташ, Яшелүзән, Кукмара, Саба һәм Ютазы районнарынан 36 спортчы катнашты. Барлыгы 8 команда. Заключительный этап соревнований. Бүген ярышларның йомгаклау этабы уза. Әлеге ярыш нигезендә без спортсменнар белән алга таба да эшләячәкбез. Россия дәрәҗәсендәге ярышларга әзерлек башлана. На старт! Внимание, марш! Сабадан Сабина Хабирова хатын-кызлар арасында 5 чакрымны беренче булып үтте. Иратлар 8 чакрым ераклыкта ярышты. Анда байлар сабасыннан Руслан Миннигулов финиш сызыгына беренче булып килде.
Хатын-кызлар эстафетасында Яшел Үзән, Иратларныкында Саба районы командалары беренче урынны алды. Гомумән, команда нәтиҗәләре буенча Балтачлылар 2нче урында, Яшел Үзән командасы 3нче урынга лаек булды. Ләлә Зайнуллина, Раиля Галәвиева, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Китап тормышыбыз кызгысы. Китапны яратмаган, укымаган кеше белән аралашу, сөйләшү дә кызык түгел. Китап уку эшең, дөньяга карашың хакында матур итеп фикерли белергә, сөйләргә дә өйрәтә. Чыгарылышыбызны Китап алдым кулыма сәхифәсе белән Ләлә Зайнуллина дәвам итә. Исәнмесез, Татарстанның халык артисты, от казанган сәнгать эшлеклесе Рөстәм Галиев тәүге китабын тәкъдим итте. Күңел дәфтәрендә ниләр булуы турында сөйләде. Китабын ул Шоклар дип атаган. Аның шиксез чаклары, аның яшь чагы, бала чагы, үсмер чагы, шашкан чагы, җылаган чагы, нинди генә чагы юк. Менә бу китапта да минем чакларым. Монда нинди генә чагым булмагандыр. Буларның бөтенесен дә әлбәттә кертеп бетереп булмый, ләкин шуңа карамастан мин ниндидер чакларымны бу китапка теркәргә тырыштым. Рөстәм әфәнде Түбән Кама Татар дәүләт драма театрына нигез салучы киң кырлы шәхес, тәҗрибәле режиссер. Татарстанның халык артисты 40тан артык спектакль куйган. Бүгенге театральләштерелгән күренеш аның китабы буенча сәхнәләштерелә. Китапны тәкъдир итү кичәсе Түбән Каманың театр бинасында үтте. Иҗади кичәгә Рөстәм Галиевның хезмәттәшләре, каләмдәш дуслары, якыннары җыелган. Ул китап түгел, бу альбом. Безнең тарихыбыз. Монда бөтен ил язмышы. Күпме артистлар турында да сөйләнгән. Күпме аның укытучылары турында. Ул зур тарих. Күпме анда спектакльләр турында сөйләнгән. Шуңа күрә менә нык шатландык. Бүген нык шатланабыз. Һәм бу китапны чит илдән кешеләргә бүләк итергәме, чит төбәкләрдән бүләк итергәме, ул зур бәхет булачак. Мондый китаплар бик сирәк чыга. Артистлар арасында менә Камал театрының атаклы актерлары истәлекләрен чыгардылар, шундый альбомнар чыгардылар. Ләкин безнең буыннан мондый китап чыгарган кеше әле Рөстәм Галиев кына. Рөстәм Галиев Түбән Кама шәһәренең Җидегән Чишмә әдәби-музыкаль берләшмәсе кичәләрендә оештыра. Режиссер, язучы һәм алып баручы буларак 50дән артык очрашу үткәрә. Кинода төшү тәҗрибәсе дә бар. Китап авторының хыялы киләчәктә тормышына, иҗатына багышланган телевизион фильм әзерләү. Татмедиа бинасында урнашкан әдәби кафеда Башкортстанның Балтач районында яшәп иҗат итүче Аида Хәйретдинованың «Кышкы юл озын иде» китабы укучы хозурына чыкты. Бу Казан утлары китапханәсе сериясендә чыккан 16нчы китап. Соңгы арада чыккан татар китапларының 70% менә шу кисә китапларның 70% сатылып бетте. 2 ел элек ушы Казан утларының кисә китапларын булдыру идеясе барлыкка килгән иде. Һәм 2 ел эчендә инде 17 китап дөнья күреп килә икән. 17нчесе шушы көннәрдә генә типографиядан чыгарга тиеш. Аның үзенчәлеге шунда, ул беренчедән әйткәнебезчә инде форматы белән кызыклы, заманча, уңайлы. Икенчедән инде сатып алучы өчен арзанлы. Шулай ук китап сатучылар өчен бик кызыклы проект булып чыкты. Һәм инде безнең күп кенә авторларыбыз бүген генә китап чыгарырга чыгып киткәндә, аларга да бик яхшы булды. Әлеге сериядан чыккан 16 китапның 3 авторы Башкортстаннан. Безнең сәнгатебезне, әдәбиятыбызны, тарихыбызны карасак, тарихыбыздагы бай мирасыбызны Башкортстан татарларынан башканы күз алу да мөмкин түгел. Әгәр дә Башкортстаннан чыккан әдипләребез, шагыйрьләребез, җәмәгать эшлекләребез булмаса, безнең бәлки сәнгатебез, әдәбиятыбыз бик ярлы булыр иде. Бүгенге көндә дә безнең Башкортстанда бик күп язучыларыбыз, шагыйрьләребез бар. Һәм шуларның китапларын монда Татарстан Олар өчен дә зур әһәмияткә ия. Башкортстанның Балтач районында яшәп иҗат итүче авторның китабына кергән повесть һәм хикәяләрендә заманның төрле кешеләре тасвирлана. Китапка 8 хикәя һәм 1 повесть кергән. Әлбәттә, аерым китапның дөнья күрүе авторның үзе өчен дә шатлыклы вакыйга. Инде ул китап үтмәгәндә, уйламаганда һәм тиз вакыт, тиз көннәр эчендә дөнья күрсә, аеруча сөйүнешле. Минем белән дә шулай булды да. Казан утлары журналы редакциясе хезмәткәрләре бер ай дигәндә китапны әзерләп,
туплап, китап укучыларга тәкъдим иттеләр. Автор республикада нәшер ителүче басмалар белән хезмәттәшлек итсә дә, иң укылганы әлеге китабы була. Укучы бик җиңел генә берничә язмышны үзенә кабул итә ала. Менә шушы ягы һәм бик җиңел эше уланы. Теге көчләп тә бирми бу әйберне. Көчләп тә тапмый укучыга. Менә шушы әйбер ошады миңа. Китап тәкъдим итү чарасында кышкы юл китабыннан үзекләр укылды. Кыш бабай күчтәнәшен алырга да мөмкинлек чыкты. Кышкы юл кебек, кышкы кичләр дә озын. Әлеге кичләребезне китаплар белән байытыйк дип, бу елга саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Рекламадан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүген студия кунагы Татарстанның халык артисты Луара Шакирҗан. Ә мин Чулпан Амери бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау булыгыз.